Габдулла Тукай анаргасы. Менә кич зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын, тавыш тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән сыңара бер карчык намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңелен арчып күтәргән кудыгага яд итә ул шунда үз улын. Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз улым. Тамадыр мескенемнең тамчы-тамчы күз яшьләре. Карагыз, шул догамы инде Тәңре каршына бармас.